Кояштың яктылыгы безгә 2 минутта барып итә, ә икенче йондызларның яктылыгы айдар һәм миллиард еллар кирәк. Безгә икенче хәтта ул үзе йондыз булмай куя. Урал Батыр эпосында Homay дигән һылу әйтә, кояш дигән әсән бар ди, ә кем ул үзе? Моны кызык. Алтын сәсен таркаган нурга илде күмәмен. Көндез ергә нур һибәм, кисен айга нур бирәм. Димәк, кояштың кызы Homay ул яктылык. Заманча әйткән фотон светы. Кисен айга нур бирәм. Төндә ай яктырта, чөнки кояш нуры уга саргыла. Буның турында 6-нчы буакта белгәннәр борынгы гректар. Пифагор, Парменид, Фалес буның турында язгандар. Homay башкалардан мифология менән сагыштырһаң, охшаштар сыга. Инде ирандарның таң нуры Ушис исемле алиһә, шулай ук борынгы римляндарның Аврораһы һәм Эос борынгы гректарда. Барыһы ла Homay образына тап килә. Һәм казактарда күргәнем Homay бар, тик белмәйм, нимә ул, кем уларга була. Ердің барлыкка килүе, нисек ер килеп сыккан, нисек тауылган ер турасында Төньяк Евразиялы һәм Төньяк Америка халыкларына таралган был мифология, миф. Безнең өчен ул мифология, улар өчен ул тарих, ысын һамак күргәндер. Һәм кызык таралган ул эпостар, мифтар, Y хромосомлы халык группаларында, башкортларында инә, без R1B, Y хромосомның гаплы группаһы. Һөйләгәндәр ул эпостарда ирдәргә, токымдан. Шулай мәсәлән Кытайдарда кеше йомырткадан килеп сыккан, шуннан иңән бар булган, кемдәлер бөек агас бар, дөнья төзелгән диләр унан. Ә бездә Урал Батыр эпосы, бездә Урал менән шүлгән иңән дигәндәй. Шуга без бик борынгы халык, безнең ундай эпос булган аркала. Тик борынгы халыкларда ер төзелеше турында бар мифология, эпостар. Хәзер һин белдең, нисә минутта свет кояштың яктыһы бар бит ергә тигелем. 2 минутта. Шуның өчен лайк куйһам, репост 1 сәгатькә куйһам да, шуннан юйһам да була.